Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры сүнгән йолдызларны кабат-кабыза. Бу хакта сөйләшергә актерлар Резида Сәләхова белән Зөлфәт Закировны бүген студиябезгә кунакка чакырдык. Исәнмесез, мөхтәрәм кунакларыбыз? Исәнмесез. Әлбәттә, иң беренче ратасыны узган театр көне белән тәбрик итеп китәбез. Һәм иҗатыгызда уңышлар телибез. Иҗат дигәндә менә сүнгән йолдызлар. Кәрим Тинчурин, әлбәттә инде безнең Кәрим Тинчурин исемендәге театр Тинчуринга еш мөрәҗәгать итә, үзенең исемен аклый. Сүнгән йолдызлар театр сәнгатендә бигрәк тә зур роль уйный дип әйтегез, тирән ис калдырган. Үзенең Галиябану, Халил, Мәхдүм, Сәрвәр, Исмагыйль Сәрвәр дип әйтегендә бу чиракта шул ук Ләйлә Мәҗнүннәр кебек бездә менә шул Сәрвәр, Исмагыйль образын, Мәхдүм образын әйтә алыр идек. Менә сезнең өчен нәрсә ул безнең? Мәхдүм белән Сәрвәр. Сезнең белән ризалашырым, чөнки һәрбер театрда үзенең Ромео Джульеттасы булырга тиештер инде, шулай бит. Әле безнең менә декабрь аенда гына театрыбызның бер Ромео Джульеттасы, ягъни Йосиф Зөләйхасы чыкты. Хәзер менә без Кәрим Тинчуринның сүнгән йолдызларына мөрәҗәгать итәргә булдык. Ни өчен? Чөнки беренчедән без Тинчурин театры булгач, һичшиксез безнең репертуарыбызда Кәрим Тинчурин әсәрләре булырга тиеш. Һәм без даими рәвештә мөрәҗәгать итеп торабыз Кәрим абыга. Һәм 1999 елда инде безнең репертуарыбызда барды бу спектакль. Ләкин индидер бер сәбәпләр аркасында төшеп калды репертуардан һәм халык сорый. Нигә сүнгән йолдызларыгыз төшеп калды, нигә күрсәтмисез дип бик сорагач, без инде шушы легендар әсәргә яңадан әйләнеп кайтырга булдык. Әлбәттә, бу заман үзгәрә, дөньяга караш та үзгәрә. Яңа буыннар килә, анысы да бар бит әле. Әйе, анысы да бар. Менә яңа буын дигәндә безнең Зөлфәт Закиров инде күптән түгел генә Мәскәүдә ГИТИС тамамлап кайтты һәм уңышлы гына эшләп китте театрда, Тинчурин театрында. Синең өчен инде бу тагы бер сынау дип әйтергә кирәк. Йосиф Зөләйхада син инде уйнадың әйбәт кенә. Һәм инде менә Мәхдүм бик катлаулы образ. Ничегрәк? Дөресен әйткәндә, катлаулы. Минем өчен ул катлаулы. Ни өчен? Тышкы күренешем эчтәге күренешләр белән капма-каршы килә. Һәм шуны сәхнәләштерергә миңа туры килә инде. Моның өчен кемнәр булышыр икән инде? Моның өчен режиссерыбыз һәм Рәшит Нургалиев та булышачак. Минем партнерларым инде, сәхнәдәге партнерларым. Резида, әмма синең үзеңә Сәрвәр роле ничек бирелде? Ул шулай ук бит катлаулы образ. Һичшиксез катлаулы образ җиңелдән бирелә дип әйтмәсем, чөнки төп рольне уйнаган бар, әмма комедиядә һәм гомумән репертуарымда күбрәк комик рольләр. Драматик рольләрдән бу беренче ролем дисәм дә була. Шуңа күрә инде сәхнәдә бәя бирү, күз карашлары, йөреш, сөйләшү, тавыш тембры ул инде башкачарак булырга тиеш бит героиня булгач. Шуңа күрә әзрәк әлегә авырлык. Монда героин дигәндән менә без бит инде алабыз, әйтик, Зәңгәр шәлдә Мәйсәрә образы Булат белән Мәйсәрә, шул ук Йосиф Зөләйха дип әйтик инде, башка ниләр, алар ниндер театр теле әйтсәк, герой бар, ләкин уен юк дип әйтә бит инде актерда. Менә ничек уйнарга дигән чираклар бар бит. Әмдә Сәрвәр белән Мәхдүмдә тип геройлар һәм анда образлар бик катлаулы итеп бирелгән образ буларак менә уйнарлык итеп бирелгән. Шулай, әйе, ул теге хис кичерешләре дә аларның бик ачык бирелгән. Әмма шулай да режиссер шулай ди, халык инде Сәрвәрне, Исмагыйльне герой итеп күрергә ияләнгән, шуңа күрә монда экспериментлар эшләргә кирәк түгел. Ничек язылса, шулай уйнала. Әйе, классиканы ничек язылган, шулай куярга кирәк. Татар классикасы экспериментларны кичерми ди. Менә шуңа күрә без инде тарихтан ерак китмәскә тырыштык. Чын барлыктан дип әйтәм. Әйе. Ягъни менә 1914 елда бара бит инде вакыйга. Һәм менә шуңа күрә ул вакытта бит инде беренче бөтен дөнья сугышы башланган еллар. Фәкыйрьлек, авыл ие, безнең костюмнарыбыздан да, сәхнәбездән, декорацияларыбыздан да күренеп тора. Ниндидер фәкыйрь, авыл ие, һәм без авыл яшьләре дә ялтырап торган күлмәкләрдән түгел инде, ягъни менә Димәк, шоу түгел, нәкъ тормыштагыча. Менә русчалатып әйткәндә, идентичный, натуральный, нәкъ ничек булган, һәм менә Кәрим Тинчуринда да аулагы күренешләрендә, күмәк күренешләрдә 15-16 яшьлек яшьләр
язылган бит инде. Һәм менә без шушы якта да бик төгәл туры килдек. Һәм безнең яшьләребез дә театр училище студентлары 15-16 яшьлек егетләр, кызлар. Шуңа күрә без музыкада да нәкъ автордагыча Салих Сәйдәшевне генә калдырдык, ягъни башка композиторларга, аранжировщикларга мөрәҗәгать итмәдек. Музыкада табигый булачак, консерваториядан музыкантлар чакырылды. Оркестр дип әйтеп булмый инде аларны 5 кеше, ягъни ләкин менә профессиональ музыкантлар булгач инде бөтенләй башкача. Ягъни теге искусственность менә шул аранжировкалар булмаячак, барысы да табигый булачак. Шулай да менә бу инде театрның, спектакльнең бер үзенчәлеге, тагын үзенчәлекле яклары бармы? Менә инде куелган иде бит Сүнгән йолдызлар. Ә менә хәзерге премьера ул вакыттагыдан нәрсәсе белән аерылачак? Ул вакытта Рәшит куйган, бүген инде яшь режиссерыбыз Резидә Гарипова куя, булса аермадыр инде. Ләкин ул Рәшит Мәгалевичнең шәкерте булгач, алар әлбәттә бер юнәлештәрәк эшлиләр инде, әмма яшь кеше, яңа идеялар, әлбәттә куелыш башкачарак булачак. Күпкә аерыла диергә кирәк яңа куелыш. Әмма Резидә Ириковна белән эшләргә бик уңайлы булды. Әйткәнемчә, ул Рәшит Мәгалевичнең шәкерте булгач, алар бер юнәлештә эшлиләр. Һәм беренче генә эшләүбез түгел, инде Резидә Ириковна белән без әле студент чакта театр училищесында укыганда ул безнең белән диплом спектакльләр куйгалады. Шуңа күрә эшләр җайлы, уңайлы бара ди. Зөлфәт, сиңа шундый сорау бит. Син инде Мәскәүдә укып кайттың гына, күптән түгел генә кайтуың, әле бер генә ел ярым, 2 ел гына булып килә бит. Мәскәү мәктәбе белән әйтик шул ук Тинчурин дип әйтегән татар театры мәктәбе аерыламы һәм сиңа бу ниндидер кымашаулык итмиме образларында эшләгәндә? Дөресен генә әйткәндә бик аерылмый. Мин Мәскәүгә киткәндә Рәшит Мәгалевич әйтеп калдырган, син икенче дөньяга китмисең. Син шул ук мәктәптә каласың. Рәшит Мәгалевич биргән... Гафу ит, Зөлфәт, сине бүлдерәм. Зөлфәт инде Рәшит Заһидуллинда театр училищесын тәмамлаган. Рәшит Мәгалевич биргән базаны мин Мәскәүдә ныгытып кайттым дип әйтим инде, менә шулайрак. Татар театры, рус театры шул ук бер Бер мәктәп, Станиславский мәктәп үзендә бит. Менә син әйттең, әйбит, минем эчке дөнья һәм тышкы дип, менә бу образында эшләгәндә, әлбәттә, иң беренче инде актер ул эчендә турырга тиеш образы, аннан соң тышкы дөньясы дип әйтегәндә, шулай да 100 ел элек булган вакыйгалар, һәм инде мәхдүм ул бөтенләй икенче кеше, мулла нәселеннән әйбит тәрбия алган. Синең тәрбия икенчерәк тормышта дип әйттем бүген. Ничегрәк бу юнәлештә? Инде авырлыклар тудымы? Бу образны чыгарыр өчен мин кешеләр артыннан күзәтеп йөрим. Шул образны, шул тормышны да түгел дә инде. Шул образны үземә җайландырып, үземә кертеп, кешеләр артыннан, шул кешеләр белән аралашырга тырышам мин, менә мәчетләргә йөри башладым, алар белән сөйләшәм, ничегрәк микән. Шулай да тарихка кайтам, китаплар укыйм. Баштан гына чыкмый инде. Бу бит инде әсәр бер генә тапкыр уйналмаган, ул инде Камал театрында да Сүнгән йолдызлар 500 тапкыр уйналган булган заманда бит. Менә аларны рецензиялар ниләре бармы? Ничек уйнаганнар, шул укымадыгызмы андый? Чагыштырырга үзегезгә нәрсәләр бармы? Андый әйберләр. Чагыштырулар бар инде, Флюрапаның язмаларында эзләп карадым, әмма әлегә табып булмады. Ләкин әлбәттә менә шушы Флюрапа уйнаган образны, Зөлфия Валиева уйнаган образларны күзәтеп, ниндидер уңай якларын өйрәнеп калырга тырышабыз инде әлбәттә. Ләкин Рәшит Мәгалевич та, Резидә Ириковна безгә әйтә инде, менә Зөлфәт әйтте бит инде, кеше артыннан күзәтәм ди. Безгә һәр вакыт режиссерларыбыз әйтә, сез ниндидер бер абстракт геройны уйнамагыз, сез менә үзеңнең кичерешләреңне тормыштагы кеше бул, Ягъни менә ниндидер бер сәрвәрне уйлап тапма син, сәрвәрнең... Сәрвәр менә бүген тормышта. Үзең сәрвәр булды инде, менә үзеңнең кичерешләрең. Сәрвәр йылы икән, син ниндидер сәрвәр булып йылама, син Резидә булып йыла, әмма сәрвәрнең кичерешләрен күңелеңә кертеп инде. Рәхмәт, Резидә, Зөлфәт, димәк инде тамашачыларыбызны Сүнгән йолдызлар премьерасына кайчан чакырып каласыз? 12 апрельдә алабызса, кичке 18 сәгать 30 минутта премьерабызга чакырып калабыз. Килегез. Ул 12 генә булмыйдыр, берничә көн рәттән була. Аннары
инде ай ахырында 21 апрельдә һәм 26 апрельдә 3 көн. Әйінде 12 апрель ул безнең премьера көне булачак. Әйе, Сезнең һәм өчен 18 апрельдә без әле Мәскәү тамашачысына да Алла бирсә барып кайтырга исәп, 18 апрельдә Зуя ВДК-сында Мәскәү шәһәрендә булабыз. Ярый, сезгә зур уңышлар һәм әлбәттә инде шулай тәфсилләп спектакль турында сөйләгән өчен рәхмәтебезне белдерәбез һәм Рәхмәт сезгә. сәхнәдә күрербез дип өметләнәбез. Димәк, сүнгән йолдызларның кабынуын көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә, мөхтәрәм кунакларыбыз. Сезнең белән сау булашабыз, тапшыруыбыз үз эшен алга таба дәвам итә.